Артистның бит аның балачагы бигрәк тә кичкенә вакытта менә минем хыялым булды инде. Безнең вакытта ул безнең кичкенә генә ул артистлар килмидер инде, күрше авылга киләләр. Радиодан танып шаккатадыр инде, спектакль уйнасалар да, концерт булганда да инде. Беренче минем хәтеремдә авылда кичкенә генә авыл бит инде, клуб мөдире оештырды шундай концерт формасында скетчлар дип аталган вакытта. Шундай әйберләргә катнашырга чакырдылар. Мин рәхәтләнеп килдем, мин анда өлкәннәр дә бар, балачаклар без дә бар, безне дә алдылар, без сөйнә катнаштык. Беренче менә шул мәктәптәге укыган башлангыч классларда булган вакытлар инде бу. Аннан соң инде бит бәйрәм сайын концерт куя торган иде инде. Шундый гына кичкенә генә скетчлар, шигырьләр бит инде сөйлисең инде. Менә шулай итеп башланып китте ул. Аннан инде мәктәптә, ул мәктәпләргә киткәч инде укый башлагач анда туры килде шулай катнашырга. Минем беренче менә театрга килгәчтен беренче тапкыр була күптәннән инде шактый еллар, бик күптәннән Сабир абый Өметбаев бит инде менә шушы театрга кабул иткән кеше Муллан Мустафин Хамзич белән. Шунда мин беренче тапкыр мине алдылар Ана йөрәге дигән спектакльгә. Кичкенә генә роль зур да түгел. Шунда минем мәйтәм менә ничек икән, иң өлкән улпат артистларында барсы да берсеннән берсе. Миңа аларга карап тору име минем өчен бу җитмәсек иде. Алар чыннан да шулай, алар бөтен яктан да. Шулар алар менә беренче шул хәтле итеп булсызлар миңа. Мин бит әле авылдан килгән авыл баласы, укымаган да ул вакытта әле укырга да китмәгән идем. Шунда шулай итеп ярдәм итеп, өйрәтеп һәрбер сүзне, һәрбер ничешләргә. Аннан инде икенчесе башкорт язучысы Мирзахитовның, Асад Мирзахитов, шуның гүл бакчасы дигән әйбер, анда үземә Айсылу дигән рольне бирделәр инде. Колхозда эшләгән моны Сабир абый эшләде безнең белән. Аның белән эшләп үзе бер зур дәрес, бер үзе бер олы мәктәп диде. Бөтен өлкән артистларда яшьләр дә без анда инде яшьләр әз. Шулай итеп инде. Аннан инде миңа Казанга укырга китәргә туры килде. Укыгач инде мин Кәшифә Тумашева дигән бик данлыклы режиссер да укыдым мин. Аннан ул әйтте инде монда ди, Минзәлә театрында ди, Мулла Нур Хамзич миндә укыган Мустафин инде. Менә барапаң монда ди, син шунда кайт ди. Син шунда башлагансың, шунда ди үз юлыңны табарсың диде. Шуннан да мин рәхмәтлемен, үз юлымны шул Минзәлә театрында таптым. Мин бик рәхмәтлемен театрыма.